Һөнәрле ком өстеннән көймә йөргезер ди безнең халык. Ул 70 төрле һөнәргә ия. Шулай булса да, һәр вакыт иҗат итү өчен вакыт таба белә. Гади генә без аны җырлы җитәкче дибез. Һәм ул бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Бездә бүген кунакта җырлы җитәкче Фәрит Мифтахов. Хәерле көн. Хәерле көн. Исәнмесез? Без Тормыш юлы китабының беренче битен ачабыз. Хәерле юлга. Рәхим итегез. Фәрит әфәнде, күптән түгел генә сезгә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы дәүләт исеме бирелде. Әлбәттә, бик зур дәрәҗә. Котлыйбыз. Зур рәхмәт. Әлеге мактаулы исем сезнең иҗатыгызны сөючеләргә Фәрит Мифтаховны киләчәктә мәдәният өлкәсендә күбрәк күрергә өмет бирәме? Әлбәттә, сез әйткән бүләк ул миңа ниндидер аванс дип әйтергә кирәк, әле аны эшләргә кирәк тагын алда да. Әлбәттә, эшләгән эшләрне халыкка җиткерү, аларның безнең үзебез өчен дә, халык өчен дә бик күңелле дип уйлыйм. Фәрит әфәнде, бала чагыгыз елларына кайтсак, сезнең биографиягызда гаҗәп бер мәгълүмат бар. Сез бер юлы 3 авылда тугансыз. Әйе, нәкъ 3 авылда. Чөнки Кылбай Мыраса авылында авыл советы урнашкан. Нурлат районының Мамык авылында хастахана. Инде Күрнәле Әмзәдә сезнең яшьлек елларыгыз, балачак елларыгыз узган. Билгеле, Кылбай Мыраса авылы татар театрына нигез салучыларның берсе, күренекле Габдулла Кариев белән танылган, билгеле. Инде Күрнәле Әмзәдә сезнең 6 яшькә кадәрге вакытыгыз уза. Бу авыллар сезгә өчесе дә бер төрле якынмы? Һәм бер юлы 3 авылны тәкъдим итү, ул ни дәрәҗәдә мактаулы? Беренчедән, мин кечкенә вакыттан Күрнәле Әмзә авылына бик мәхәббәтем зур иде, хәзер дә зур, чөнки анда минем менә шул 6 яшькә кадәр вакытым, гомерем узды. Әлбәттә, туган урнымны, Мамыкны, әле мин аннары гына инде күп еллар үткәч, Мамык аша йөргәндә, әни шулай сөйләгән иде, менә монда бала туа торган йортта син тудың дигәч, шуңа күрә минем ул Мамыкны үткәндә үземнең мөнәсәбәтләрем. Көлбай Мыраса минем инде ул гомер буе туу таныклыгында да анда шулай язылган иде. Әйе. Паспортта да шулай язылган. Шуңа күрә анда теге мин бик йөрмәсәм дә, актык елларда, менә актык 20 елларда инде менә шул теге үзебезнең иҗтимагый тормыш булганда анда кайтырга туры килә. Сез әйткән Кариев театрында бик яратып, һәрвакыт горурланып, шаралар үткәргә тырышабыз. Әлбәттә, башка төбәкләргә дә анда мәгълүматны җиткерәбез. Әле безнең Габдулла Кариев һәм Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин һәм анда тагын күп кенә кешеләр бар. Мин әйтәсе килә, һәрбер авылда үзенең шәхесләре бар. Шуңа күрә алар барса да миңа бу 3 авылына түгел, бөтен Нурлат районы һәм инде теге зур авылында, Татарстанда булган һәрбер авылны мин хөрмәт итеп яратам, чөнки ул безнең ватаныбыз. Чынлап та ул Без Нурлатлылар, без Нурлатлылар. Әйе, анысы шулайдыр. Әмма һәрбер кешенең ул Нурлатмы, башка районмы, аның бар ватаны, аның туган җире, менә ул барыбер күңелгә якын булырга тиеш. Әлбәттә, ул кешенең шунардан, шул җирдән, шул туфрактан мәхәббәте аның фундаменты була дип саныйм. Мин әйтеп китәсе килә, хөрмәтле Туфан Абдуллович Миннурин, әле без бергә эшләгәндә, Дәүләт Советында күп кенә чаралар үткәндә, мин аны кабатлап әйтәсе килә. Әгәр син кая гына яшәсәң дә, Америкада, Мәскәүдә, әллә кем менән нинди бай булсаң да, әгәр сине туган авылыңда кеше танымаса, хөрмәтмәсә, синең тормышың нәрсәгә яшәргән дип сорау бирә кирәк. Әйе. Чөнки ул үзендә без беләбез, авылына кайтып туганында шул китаплар язып, поэмаларны язып, ул менә шул авылыннан бөтен иҗади байлыкны туган нигезеннән алганын без беләбез. Яратканын беләбез. Әле без анарга былтырларда шул туган нигезенә кайтып, музейларны карап, анда безнең хөрмәтле артистларыбыз Камал театры, Тинчурин театры язучылар берлеге белән әле Алла теләсә быел да кайтырбыз. Бик матур гамәл. Әйе, ел сайын Туфан Абдуллович белән бәйле мунчали укулары Чүпрәле районында үткәрелә. Чөнки ул анда шул Чүпрәле районында, шул Мунчали авылында
да көп кешеләр эшләп, Тәтеш районы Әтрәч авылында да шундай укулар башлап җибәргән идек ул вакытта исән чагында. Шуңа күрә менә сезнең сорауга биргәндә кеше үзенең җирен, ватанын, туган җирен яратканда, аның әлбәттә киләчәге дә зур була, хөрмәтле Туфан абый шикелле. Шәхесләр темасына инде кагылганбыз икән, Абдулла Кариев шәхесе хакында да сөйләшеп китик әле. Абдулла Кариев сезнең якташ, сезнең авылдаш дияргә була. Һәм ул паспорт буенча нәкъ шулай да. Үзегез әле Абдулла Кариев турында чыгарылган китапка күптән түгел генә меценатлык ярдәме дә күрсәткәнсез икән. Кычкырып эшли торган эш түгел. Без моны үзебез генә белдек. Күрше авылда әниегезнең дусты була, Миңниса апа. Һәм ул Абдулла Кариевны бик яхшы белә. Сез нәкъ тә менә Миңниса ападан мин Абдулла Кариев шәхсе турында ишетеп, белеп үстем дип әйтәсез. Абдулла Кариев шәхсе сезнең тормыш юлыгызда нинди роль уйнады? Һәм сез аны кыен чакларда илһамланып китү өчен бүгендә еш исегезгә төшерәсезме? Беренчедән бик зур рәхмәт сезнең менә бу Миңниса апа турында искә төшергән өчен, чөнки Миңниса апаның әнисе шул Абдулла Кариевның алар ике туган аша туганнар иде. Менә шул әбине мин истә, әле ул әби ул инде бер 20 ел юк инде, мәрхүм. Ул вакытта сөйли иде. Без әлбәттә ул тарихны белмәгәч, кызганычка каршы без инде язучы Кариев шулай гына ишетеп белә идек яшь чакта. Аннан соң инде менә шул музейлары эшләп киткәч, аны халыкка җиткергәндә, менә мин горурландым безнең шундый шәхесебез булганны, һәм инде мин аның туганы, якын туганы, ул вакытта әле алар бергә булган шул әбине белгәнемә дә, әлбәттә ул безнең минем өчен кызык иде. Бүген көндә без бит инде мин шәхсән үзем ул авылдан гына буларак түгел, безнең татар дөньясында беренче татар театрын оештырган кеше булуы белән без шулай башка язучыларында, башка шәхесләрендә хөрмәт итәбез. Безнең яктан булган кешегә без күбрәк игътибар итәргә тиеш. Күңелдә инде барбер бер төрле горурлык хисе дә бардыр. Әлбәттә, әлбәттә. Чөнки әгәр шундый шәхесләр булмаса, мин әйткән, әле ул авыл Көлбай Морасаны белмәсләр дә иде. Менә без горурланып сөйлибез бит, менә шундый кеше анда туган, шулай иткәннәр. Без әйтәм бит, район күләмендә безнең дин әхиләре белән, язучылар белән, иҗат кешеләре белән ел сайын шул Кариевка юбилейларын, туган көннәрен ел сайын үткәрәбез. Әлбәттә анда театрлар кайта, театр куялар. Бөтен артистлар Кариевның кая туганын һәм инде горурланып, ул безнең татар театрының атасы дип сәхнәдән әйтәләр. Менә шунардан да зур дәрәҗә бармы ул халыкка, анда туган, анда яшәгән халыкка. Алар горурланып бит, менә шулай әйтәләр. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин турында әйткәндә, без менә анда бик матур гына чаралар үткәрдек. Анда бөтен мөфтиләр, Тәлгать Таҗетдиннәр, бөтенесе бөтен безнең мөфтиләр, бөтен регионнар килеп, менә шулай ул авылда катнашулары, әлбәттә ул безнең халыкка һәм Аллаһ Тәгалә алдында зур эш дип уйлыйм. Зур изге гамәл билгеле. Шулай ук әле сезне шушы изге гамәлләр турында дәвам итсәк, хәйрияче буларак да республикабызның күп кенә әһелләре беләләр. Хәйрияче гаҗәп игелекле һөнәр. Аны күп кеше дә булдыра алмыйдыр. Сез инде озак еллар менә башта әни, мама хәйрия фонды җитәкләдегез. Бүгенге көндә инде Болгар хәйрия фонды җитәкләп, аны әле дә булса үз ярдәмегездән калдырмыйсыз. Хәйрияче ул нинди һөнәрдә хәйрия гамәле кешенең күңеленнән ничек атылып чыгарга тиеш? Безгә нәрсәдер бирелә, сәламәтлек бирелә, тормыш, язмыш, теге байлык дияргә кирәк. Байлык ул теге зур күләмдә булмаса да, ул байлык кемнеңдер бакчасы бар, кемнеңдер бәрәңге утыртырга бакчасы бар. Рухи байлык. Рухи байлык. Теге гөшер дигән әйбер бар. Әлбәттә безгә Аллаһ Тәгалә, менә мин теге үземнең сүздәге хәзрәтләр сүзен сөйлим. Безгә бер бәрәңге утыртсак, бәрәңгеләр утыртсак, кешеләр әлбәттә ана Раббит Аллаһ Тәгалә табигатен бирә, яңгырларын бирә. Шуңа күрә һәрбер кеше менә шул алган урожайдан 10% гөшер дигән 10 дигән сәдакасы бирергә тиеш ул. Сәдака бирсәң яшереп сал дигән сүз дә бар әле. Эшләгәндә дә закат дигән әйбер бар. Ул закатны шулай ук чистарыну, үзенең керемнәрдән, кергән акчалардан чистартып, аны
үзеңә хәләл иттереп санарга, ул акчаны теге бик теләсә кемгә түгел, менә күршеңнән башлап, якыннарыңнан башлап, әлбәттә таратсаң, ул менә хәйриячелек шунардан башлана дип уйлыйм. Ул теге теләктән генә торырга тиеш түгел, ул безнең бурычыбыз. Мин шуны әйтәсе килде. Туган як турында сүзебезне дәвам итик әле. Сез әле шушы күп төрле һөнәрләрегез өстенә туган ягыгыз Нурлат якташлык җәмгыятенең рәисе дә икән. Әлеге вазифа ул нидән гыйбарәт? Һәм якташлык җәмгыятенең төп әһәмияте нидә? Безнең республикада һәр районның якташлыклары бар. Аны инде җыеп, ул дәүләт күләмендә, мөнәсәбәттә нинди районнар белән ничек халык белән эшләргә икән бик дөрес юл белән бара. Миңа да Нурлат районын алып барырга тәкъдим ителәр. Әлбәттә, ул менә безнең бу әйтеп кителгән эшләргә кагылышлы эшләр белән бәйле. Чынлап та без әле анда Нурлат районында түгел, без Казанда да күп кенә якташлар белән очрашулар оештырабыз. Бер-берсенә ярдәм итәргә, бәйрәмнәрдә катнашырга. Шундый Казанда да күп кенә яшьләр белән дә эшләргә тырышабыз, студентлар белән дә. Инде әйтеп китсәң, ул Нурлат районы башка районнар кебек бик бай шәхесләргә, анда безнең Кизләү авылы бар, Кизләү мәдрәсәсе, анда күп кенә безнең әле чит төбәкләрдән, Үзбәкстаннардан килеп укыган, ул вакытта шундый дин әхилләре булган. Шул Кизләүдә безнең Альфред Халиков, археолог туып, шуннан чыккан кеше, шәхесләр бик күп. Ул кешеләр белән эшләве һәм инде Нурлат якташлыгының җәмгыятенең менә бу вакытта җитәкләве миңа ул бик кызык эш. Сезне туганнарыгыз һәр вакытта да ярдәмчел кеше ди. Фәрит беренче булып ярдәмгә килә ул. Ул һәр вакыт ярдәм итеп яши дип бәялиләр. 2004 елгы бар Рәсәйгә билгеле күңелсез вакыйга Беслан фаҗигасендә нәкъ сезнең җитәкчелектәге оешма Рәсәйдә беренче булып Беслан мәктәбенә беренче ярдәмне күрсәткән. Бу хәл ничегрәк булды? Мин инде 95 елдан бирле минем Осетиядә, Владикавказда бик дуслар бар иде. Алар эш буенча безнең эшләребез күп иде. Мин ел сайын анда гаилә белән дә үзем дә барып йөри идем. Алар монда киләләр кунакка. Бик кызык вакыйгалар да булды. Менә бу Беслан дигәндә минем шул мәктәп янында иптәш малай тора иде. Анарга мин шул мәктәп өенә барып анда куна идек, кунакка бара идек. Менә ул бик бер 50 метр. Аның әле иптәше хатыны шул мәктәптә эшләде, укытучы булып. Әлбәттә, ул менә мәктәп теге миңа бик якын таныш иде инде. Менә шул вакыйгалар булгач, әлбәттә, без инде нәрсә белән дә ярдәм итәргә, нәрсә дигәч, шул безнең дусларга, мәйтәбез, финанс яктан ярдәм күрсәтеп, аларга да кеше арасында да менә безне Татарстаннан хөрмәт итеп шулай ярдәм иттеләр дигәч, безнең дуслык та көчлерәк булды бер-беребезне аңлауга. Шуңа күрә ул вакыйганың без әле тарихын белмибез, нәрсә булганын да белеп бетермибез. Ләкин анда шуның хәле без ел сайын баргач зияраткә керәбез. Анда менә шул бик күп бер теге каберләр, аларны шул яшь балалары, әти-әниләре белән булганнарын караулары безгә бик авыр. Шуңа күрә безгә менә шулай Аллаһ Тәгалә насыйп итте ул вакытта үзебезнең өлешебезне мораль яктан һәм финанс яктан да кертергә. Шуңа күрә ул вакыйгаларга башка кабатланмасын иде. Кабатланмасын. Хәйрияче буларак сезнең төп мөгаллимегез, укытучыгыз республикада ул Минтимер Шәрип улы Шәймиевтер. Чөнки нәкъ аның белән бергә сез иң мөһим башлангычларны бергә башлап атладыгыз. Иң мөһим юллар Минтимер Шәрипович белән үтелгәндер. Аны шушы хәйрия өлкәсендә чынлап та иң беренче хәйрия мөгаллиме дип атай аласызмы? Әлбәттә, Минтимер Шәрипович ул безнең иң хөрмәтле кеше. 2006 елда безнең республикада Минтимер Шәрипович хәйрия советы оештырды. Аларга бик зур рәхмәт, мине дә шул советка керттеләр. Ул безгә тагын да стимул биреп, чынлап та аның эше бик күп булды. Шулай. Инде тора бара шушы хәйрия эшегездән соң тагын бер мөһим этап ул инде әлбәттә 2009 елдан 2014 елга кадәр сез
Татарстан Дәүләт Советының 4-нче чакырылыш депутаты булып сайландыгыз һәм 4 ел эчендә бик зур эшләр башкардыгыз. Күпләр депутатларны өстәл артында ак күлмәк, костюм шалбарлар киеп кенә утыра торган кешеләр дип бәялиләр. Ләкин сез әйтәсез, депутатлар һәрбер Казанның йортына кереп, чормаларына менеп, аскы этажларына төшеп, ялгыз әби бабайлар белән һәрбер йортның да кайда нинди борчу мәшәкать бар, хәл итеп йөрүдә булды дидегез. Әлбәттә, мондый депутатны халык та яраткандыр. Шулай да, Фәрит әфәнде, әйтегез әле, халык белән җитәкче арасында уңай мөнәсәбәт салынсын өчен беренче адым нинди булырга тиеш? Иң беренче адым халыкның ышанычлы сайлауда тавыш бирүе, аннан соң шул тавышны дөрес итеп кабул итеп, аклауы. Әлбәттә, ул әйтем бит ике яктан да тора. Баштан ул теге кеше, халык кешегә, шул кандидатка, депутатка, аннан соң инде аңлаган депутат, ул аны халыкка, аның ышанычларын кайтарырга, тырышырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки без бит инде бала кебек тә, бигрәк тә безнең сайлаучылар, олы яшьтәге кешеләр алар бөтен нәрсәне карап бара, алар бөтен нәрсәне укып бара, аларга бөтен нәрсә кызык. Бигрәк тә иң мөһиме аларга игътибар кирәк. Чөнки алар, менә мин беләм, күп кеше бит инде өйдә утыра, балалары, оныклары, әлбәттә, кайдыр башка шәһәрдә яшиләрме, үз эшләре белән шөгыльләнәләрме. Аларның бит бу тормышта шулай файда китерәсе килә. Алар шуңа күрә бик яраталар инде теге мөрәҗәгать итәргә, үзләренә чакыртып, менә сөйләргә, теге нәрсә, теге урамда нәрсә, монда нәрсә, аны нәрсә әйтәсе килә, ул мактанып әйтү түгел, менә кеше хәленә керүе дә бик кирәкле эш дип уйлыйм. Мөһим эш, әлбәттә. Мөһим. Әле күптән түгел бу айда гына без Ярдәм мәчете белән бергәләп шул алар безнең бер Рамазан аенда ризыклар тараталар. Мин дә шул менә үзебезнең районнарга барып, шулай без таратырга әзрәк Рамазан аенда әҗр савап күбрәк булсын. Шулай барганда күп кенә кергән әбиләр, апалар танып, алар белән сөйләшеп утырулары. Ул бит менә беләсезме, аларга 80-90, әле артыгы белән дә яшьләр, алар безнең әниләр урынына. Алар Китаплар, йөри торган китаплар. Әни урынына калган кешеләр. Алар таң көтеп торалар. Килдем тормыш, ирешелгән данга исемгә. Бер Ходаем куясын уларын, үзе сөйгән тырыш кешегә. Минем өчен түгел җиңелүләр, минем өчен түгел мискенлек. Минем өчен түгел баш июләр, минем өчен бары көчлелек. Сезнең әле тагын бер бик мөһим вазифагыз бар. Монысы инде бөтен дөнья татарлары өлкәсендә. 2008 елдан ук инде сез бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитетының Казан шәһәре бүлекчәсен җитәклисез. Сүздә юк, бик кирәкле һәм бик мөһим эш. Ләкин ул иҗтимагый оешма, димәк, шәһәр бюджетыннан финанс мөмкинлекләре өмет итә алмый. Шулай да бик күп эшләр башкара. Шул эшләр турында бераз сөйләп таныштырып китсәгез иде, безнең тамашачыларны да. Сез бик дөрес әйтеп киттегез. Бөтен татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе буларак мин 2008 елдан бирле эшләп киләм, иҗтимагый рәвештә.
Безгә бернинди дә финанс яктан да, хәтта эш урыны да, очрашу урыннары анда юк. Без үзебезнең базада, үзебезнең офисларда, үзебезнең белгән дусларның биналарында Читтән торып эшли дип әйтү дөресме? иҗтимагый рәвештә барсы да. Ник дигәндә, без аны ихлас күңелдән эшләргә тырышабыз. Чөнки ул теге акча бирсәләр, анда машина бирсәләр, тегендә бар, монда бар, тегенә әйт, монда барса, ул барыбер теге мин аны уйлап торам, ул барыбер шулай ихласлы булмас иде. Теге үзебез эшләгәндә, без шулай үзебез янында ихласлы кешеләр белән эшләргә тырышабыз. Һәм инде аның нәтиҗәсе дә яхшырак булыр дип уйлыйм. Татарстан, Россия һәм чит төбәкләрдә күпме татарлар бар безнең, алар һәрберсенә барып җитәргә кирәк. Әлбәттә, Бөтен татар конгрессы һәрберсенә барып җитә алмый. Алар теге менә җитәкчеләр. 7 миллион ярым бит әле. Әйе. Шуңа күрә бездә, Казан шәһәрендә, бездә шулай регионнарда да, республика буенча да үзебезнең эшләребез белән, дин әһелләре белән милләтне, динне бергәләштерү мәсьәләсендә дә күп кенә эшләрдә тырышабыз эшләргә. Әгәр дә инде эшләр дигәнбез икән, Болгар Хәйрия фондының Болгар радиосы белән бергә алып барган аерым хәйрия бәйгеләрендә искә алып узарга кирәктер. Алар һәрбер кешене берләштерә. Алар җәмгыятьтә дуслык тарата. Әлеге бәйгеләр, аларның башлану уен беренче булып кем әйтте? Ул ничек башланып китте? 2003 елда без менә хөрмәтле Халим Абдулович Гайнуллин белән, Әни Имамов фонды белән бергә шул эшләрне башлаганда, бигрәк тә әниләргә игътибарны арттыру өчен шул менә әле ул вакытта Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе белән бергә, аннан соң инде Болгар радиосы булды ул. Без инде шул 2003-тән бирле ел сайын әниләр көненә төрле темага конкурслар ясап, аларны тәбрикләп, әле ел сайын әнingә хат яз, шигырь яз, җыр яз, әниң белән төшкән фотография җибәр, ничек син әни булганыңны искә төшер, Коръәннән сүрәләр әниләр турында. Һәм күп кенә шундый менә чаралар, әлбәттә, инде күп еллардан, 2003-тән бeri 17 ел инде. Һәм җиңүчеләргә аны Болгар радиосының бинасында һәм шулай ТНВ аша күрсәтеп, бүләкләр бирү, әлбәттә, кешегә ул бик зур хисләр тудыра. Әле аның конкурсына түгел, менә мин үзем беләм, үзем буенча. Әнине искә төшергәндә, әлбәттә, әнинең кемнең әнисе исән сау булса, әнисенә барып, аның хәлен белеп, ниндидер бүләкләр биреп, тагын да күңелен күтәргә, кемнең әниләре юк, әлбәттә, аларга менә шул, аларның искә төшерүләре, дуга булып баруы, менә без аларга мөмкинчелек бирәбез искә төшерергә. Шунысы иң мөһиме дип уйлыйм. Шуңа күрә әле бу чаралар киләчәктә шулай дәвам итәр дип ышанам. Инде әниләр, мин һәр вакыт әйтәсе килә, әниләр темасы ул бик актуаль. Һәрбер кешенең, ул нинди генә кеше булсын, гади кешеме, әллә кем булсын, бай кеше булсын, президент булсын, һәрбер кешенең әнисе бар. Ир кешенең дә, хатын кызның да, һәрбер баланың да әнисе бар. Шуңа күрә әнидән дә якын кеше юк. Әни ул табигать белән безгә газиз кешебез. Һәм инде безнең ул елның иң зур бәйрәме булырга мөмкин. Төшләремә керәсеңдә әни, балакаем хәлең ничек дисең? Мин авыр булган чакларымда бер вакытта әни кичекмисең. Сынган чакта өмет хыялларым, изге теләкләрең бара алдан. Әни төшләремә кергән сайын, дугаларым кылам газиз Аллам. Сынган чакта өмет хыялларым, изге теләкләрең бара алдан. Әни төшләремә кергән сайын, дугаларым кылам газиз Аллам. Әни дигәннән 6 яшьтә сез туган авылыгыздан Казанга әнигез белән күчеп китәсез. Нәкъ шушы вакыттан сезнең инде
Козан чоры башлана биографиягызда. 6 яшьлек малай әле ул күп нәрсәне бәлки хәтерләп тә бетермәгәндер. Шулай да инде авыл һәм Козан аермасын сизгәнсездер ул вакытта ук. Козан сезне ничек үзгәртте? Сезнең шәхесегездә Козаннан нинди матур изләр калды? Без инде монда килгәндә, минем әни Казанда торып, минем апа монда Казанда инде яши башлаган иде, инде кияүгә чыккан минем апа миннән 15 яшькә олы. Безгә килергә урын бар иде, торга урын бар иде. Шуңа күрә без килүгә, мин мәктәпкә кердем. 48-нче мәктәпкә, анда татар классы. Без инде шул татар классы актык елны бетереп бардык дияргә кирәк. Бездән соң татар класслары булмады. Кызганыч. Әлбәттә, ул татар, ул вакытта татар телендә сөйләшүләр, татар баласы булу, ул ниндидер ничектер уялалар иде. Читенсенү бар иде. Чөнки безнең параллель класста, урыс классында шул татар малайлар укыганда, алар кыланып йөриләр. Теге син татарчонок, теге я татарча не понимаю дип, кызганыч, аның вакыты шундый заманасы булгандыр. Без инде безнең шул татар җанлыбызды, татарга мәхәббәтебездә ул вакытта да сеңеп калгандыр инде. Шуңа күрә безнең ниндидер сез әйткәнчә язмыш шулай алып барды, Аллага шөкер. Ниндидер авырлыклар да булгандыр, ниндидер яхшы яклар да булгандыр. Шуңа күрә без Аллага шөкер без монда утырабыз, исән саулар, шунардан да зур бәхет, шунардан да зур байлык юктыр. Менә ул татар теле турында сезнең бер бик матур әйтелгән сүзебез бар. Ул сүз мондый: без яшәгән кадәрле татар телендә яшәр. Бер нәрсә дә өстәргә дә кирәк түгел, шундый гади матур сүз. Чыннан да, без яшәсәк, без сөйләшсәк, татар теле яшәр бит. Шигабуддин Марҗани вакытында да әйткәннәр, менә безнең татар теле бетә, татар теле турында уйларга кирәк. Абдулла Тукай вакытында да шулай без тарих буенча белән ишетәбез. Инде бүген дә шулай әйтәләр. Иң мөһиме татар теле булды, бар һәм булачак. Матур гамәлләребез әле безнең киләчәктә дә бизәр. Ә инде татар телен саклауда беренче чиратта әти-әнинең әһәмияте зурдыр. Әти-әни дигәннән сезнең әтинең бүгенге гаиләдәге роле турында матур гына бер сүзләрегез бар. Әтинең гаиләдәге роле югалды. Аны хөрмәт итмиләр кебек. Шушы хөрмәтне минем кире кайтарасым килә дисез. Сез үзегез дә ялгышмасам, әти тәрбиясеннән башка үскәнсез. Әлбәттә моңсу тема. Шулай да әти ул кеше тормышында нинди роль уйный? Ата тәрбиясе шулай да шәхесне холык ныклыгы ягыннан яхшы тәрбиялиме? Әти кеше бит ул гаиләне тукландыру, тормыш итү, яшәү урыны белән иң мөһиме ул табигатьтән шулай килгән, аның эше шул. Ә тәрбия ул инде хатын-кыздан, ана кешедән торга тиеш күбрәк. Әти кеше элекке менә без теге укып беләбез бит, театрлар карап, әти кешене хөрмәт иткәннәр. Әтинең ата кеше бер әйткән, гаиләгә кайтып та шулай булган ул. Хәзерге вакытта тормышлар, вакытлар, заманалар үзгәрде. Хәзер инде безнең равноправие, бөтен кеше хуҗа, ата да, ана да. Мин шул мәсьәләдә әзрәк кенә теге әтинең әйтергә кирәк, ул бит әле көн сайын иртә торып эшкә китә. Шул юлда йөри. Шул кешеләр белән аралаша. Кешеләр арасында төрлесе була. Ул кирәк кеше дә, аның явыз кешеләр дә була. Ул бит шул гаиләсен ашатыр өчен тырыша. Килешәм. Ә үзегез менә балаларыгызга нинди әти буларак тәрбия бирәсез? Дәресләре ниндирәк? Каты әтиме сез, йомшаграк әтиме? Һәрбер кеше ул әлбәттә йомшаграк булырга тырышадыр инде үзенчә балаларга. Һәр вакыт йомшак булмый. Шуңа күрә әзрәк каты да булырга кирәк. Ничек тәрбияләргә безне бит өйрәтмәләр, ничек тәрбияләргә? Беребезне дә. Җайлап кына сез, акрынлап кына җитди эшләрдән иҗатка, күңеллеккә күчәсез. Иҗат инде сезнең тормыш юлыгызда зур урын били бүгенге көндә. Әле күптән түгел генә безнең телеканалларда, лайыклы хит парадында Алмагачлар дигән бик матур җырыгыз әйләнде. Эшлисез сез Гөлнур Айзатуллова белән иҗади дуэтта. Җыр Фәрит Мифтахов тормышында ул никадәр зур урын били.
Шулай ук сез әйтәсез, җыр яшәремә көч бирә. Чынлап та, җыр белән яшисезме сез бүгенге көндә? Җыр, иҗат ул минем тормышымның бер бүлеге. Чөнки аны теге җыр белән генә шөгыльләнсәң, ул дөрес түгел. Минемчә, мен әйткән бар инде, эш белән дә, гаилә белән дә, спорт белән дә, сәяхәт белән дә, табигать белән дә, теге дуслар белән дә, дин белән дә, милләт белән дә, һәм шуларга кушып тагын берничәне әйткәндә, җырлар да, иҗат та керә. Чөнки бөтен нәрсә белән үзеңә, күңелеңә ошаган кадерлек кенә эшләргә кирәк. Композитор кеше ничегрәк җыр яза? Сез бит әле автор башкаручы да. Аңа үзенә туры килгән шагыйрьне табу җиңелме? Һәм бу иҗади дуэт ничек барлыкка килә? Минем җырларга күп кенә шигырьләр язучылар бар. Рахимә Вәлиуллина, Галия Сафиуллина, Фируза Хафизова, Айдар Минхач. Һәм инде әлбәттә сез әйткән Гөлнур Айзатуллова. Гөлнур апа белән без күптән, менә 12-нче елдан бирле менә шулай Байтак вакыт иҗат өчен. Әлбәттә анырга аерым рәхмәтләр әйтәсе килә. Чөнки күп кенә вакытта бу һөнәр белән, бу шөгыльләнәсе дә килми, кирәкми дә. Ул мине шул үзенең шигырьләре белән кайсы вакытны теге мотивирует итеп, кайсы вакытны эшләргә кушып, шулай. Әлбәттә, ул бит әле шигырь булганда бер, аның җыр язганда икенче, әзер булганда, аның инде матурлыгы, хисләре башка була. Әйтеп китәргә кирәк. Муса Җәлил үз вакытында әйткән: "Мин үлермен, минем шигырьләр калыр." Сезнең дә шуңа охшаган сүзегез бар бит. Әйе. Үзеңнән соң шулай иттереп яшә. Үлгәннән соң да үлми торган итеп. Әйе. Без бүген алыйк җырчыларны күбесен. Без инде күп кенә әйттек, күп менә Хания апаны алганда, башкалары менә безнең янына киттеләр, җырларын һаман тыңлыйбыз. Һаман искә төшерәбез. Әле бүген дә менә алар безнең бөтен исемнәрен әйтмәсәк тә, безнең башта алар бөтенесе дә үтеп киттеләр. Хәтер яши. Хәтер яши. Шуңа күрә ул теге аның өчен җырлап бирмибез без. Кемдер шигырь яза, кемдер җырлый, кемдер китап яза, кемдер тегесен, монысын, кемдер эшли. Әлбәттә, менә ул киләчәк буынга да үзебезне шунда әллә нигә искә төшерүдә дә, безнең масырчында да бу бик файдалы эш, аның ул ягы да бар. Әле сез бар шартларда үтеп бара торган мөселман кардәше дә. Күптән түгел генә соңгы 5-нче фарыз гамәл хаҗ кылуны үтәп кайттыгыз. Фәрит әфәнде, миграб кәхбәсенә кагылганда нинди теләк теләдегез? Хисләрегез нинди иде? Күпләрендә елый бит. Күпләр нишләргә белми. Әлбәттә инде теләкләр чын күңелдән. Шулай да бу ниндирәк вакыйга булды сезнең тормышыгыз өчен? Әлбәттә, анда барган кеше аннан үзгәреп кайта, Икенче кеше булып. икенче кеше булып кайта. Анда нәрсә теләк? Кем менә үзенә нәрсә тели? Үзенә исәнлек, саулык, гаиләсенә, туганнарына, дусларына, хәтта безнең менә шул вакытта милләтебезгә, динебезгә үсешкә, безнең ватаныбызга тынычлык булсын, дөньяда тынычлык булсын дип шундый, әлбәттә шундый теләкләр телисең анда. Сезнең киләчәккә бәйле бер бик матур гамәлегез бар. Туган авылыгызда мәчет салдыргансыз икән. Әлбәттә бу бер урында гына турып эшләнелгән гамәл түгелдер. Моңа килергә кирәк. Мәчет төзетү. Ул сезнең уегызга кайчан килде һәм күңелегезгә нәрсә бүләк итте? Минем 2001 елда әти май айында һәм әни ноябрь айында шулай мәрхүм булып киттеләр. Урыннары җимактабыз. Амин, шулай булсын. Инде шул анда зияратләргә дә кайтырга кирәк дигән шунда. Әле мин ул вакытта яшь идем. Шул ук менә сез әйткән Миниса апалар белән бергә киңәшләшеп, инде менә аларның теләкләре бар иде. Менә безнең авылда мәчет булган, мәчетләр юк дигән шундый фикер. Менә син ничек уйлыйсың дигәч, инде мин әнине хөрмәтенә теге мәчет төзетергә дип шундый фикер туды. Шул вакыттан соң мин дин әхиләре белән, ислам дине белән танышып, Госман хәзрәт, Исхакый белән танышып, Ильяс хәзрәт Зиганшин һәм башка дин әхиләре белән танышып,
менә бүгенге хәлек безнең аралашабыз. Алардан мин күп нәрсәгә өйрәндем. Аларга мин бик зур рәхмәтле. Алар мине шулай ислам диненә генә түгел, һәм татар дөньясына тагын да күбрәк нинди эшләр белән шөгыльләнергә кирәклегендә аңлатуына зур омтылыш булды. Шул менә аның мәчетнең төзүе тарихы шулай булды. Мәчет төзү ул әлбәттә бик матур гамәл. Һәм шушы нуктада без тапшыруыбызның соңгы соравына килеп җиттек. Ул әлбәттә биренмәс сорау. Бүгенге көндәге Фәрит Мифтахов үткәндәге кичкенә Фәриткә 3 җөмләдә генә хат язса, беренче чиратта нәрсә хакында кисәтер иде икән аны? Мин хат язу турында бер нәрсә әйтә алмыйм, чөнки ул кичкенә баланың ничек тормышы, язмышы, ал нинди юлдан, нинди кешеләр белән очрашып яшәгәнен мин хәзерге заманадан ул вакытка киңәш бирә алмыйм. Әйтәм бит, ул вакытта бер замана иде. Анда юллар да юк иде. Авылларда, шәһәрләрдә, халкы да башка иде. Хәзерге әгәр бүгенге көн белән без машина времени бар бит, алга карасак, шулай без бер нәрсә әйтә алмыйбыз, нәрсә булган. Шулай без артка да аларга киңәш бирә алмыйбыз. Ләкин әйтергә кирәк, мин һәр вакыт искә төшерәм үземнең кичкенә вакытта булганымны, һәм минем тормышымның барганнарын, минем дөресен әйткәндә, шул баланы искә төшергәндә, ничектер, яшь чакларым, күз яшьләре белән сагындыра да, искә төшерә. Һәм мин Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм, шул кичкенә баланы тудырып, шунда бүгенге көнгә хәлек мине шул зур әйтергә кирәк дәрәҗәгә җиткергән өчен. Мин бик зур шөкрәләр кылам, рәхмәтләр әйтәм. Шул вакытта минем сез әйткәнчә әтисез үскәнгә дә, әти әни иртә киткәнгә дә, һәм башка ниндидер авырлыкларга да биргән өчендә шулай ук, һәм инде яхшылыклар биргән өчендә мин тик Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Шуңа күрә киләчәктә дә үзеннән ташламасын дип, кеше булып калырга, исән сау булырга, озын гомерле булырга дип сорыйм. Амин, шулай булсын. Сез шушы киртәләрне җиңеп чыгуыгыз белән бүгенге көндә безнең каршыдагы шәхес Фәрит Мифтахов та инде. Рәхмәт вакыт табып безгә килгәнегез өчен, Фәрит Фәйзович. Сездән тагын да матур җырлар һәм инде матур хәйрияле гамәлләр көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Без битлекләрне салдырдык. Серләрне калдырмадык. Киләсе битлекләр, киләсе очрашуда. Ә бүгенгә сау булыгыз. I just fade away.